Югары Табын авылында яшәүче Гөлфирә һәм Рифкат Минхаҗевларның өе музейга тиң. Йорт эченә атлап керү белән сине картиналар галереясы каршы ала. Идәннән түшәмгә кадәр йорт диварларын бизәп утыралар. Түр бүлмәдәге караватта өеп куелган чигүле мендәрләр, төрле бәйләмнәр. Монда бәйләм эше һәр җирдә. Урындык өслегендә, йомшак кәнәфиләрдә, бәллүр ваз астында, хәтта келәмдә дә. Күңел ниндиен куша шуны эшлим инде, менә эш булуга да карый инде, ул нинди эшең бар, шуны эшлисең. Әгәр дә кул эшең булмыйча тора икән, бәйләмгә тотынасың. Уларны миңа кызым алып кайтып бирә инде, ана ул мозаика, алмазный мозаикаларны. Шуларны эшләп утырам. Аны мин кеше өчен күрсәтер өчен эшләмәдем, үзем өчен тик утырасы килмәгәнгә кыш көннәре җәй көн инде бакча эшендә эшлисең. Мин Гөлфирә белән очрашырга бик бәхетле. Хәзер ул мине тәрбияли инде. Рәхмәт аңа чын күңелдән. Безнең Югары Табын авылында инде халык бик кайтлы үсешәнне лүп кулдан бөтенләй берсе килә аларның. Безнең тикмә әйтмиләрне район җирендә, безнең авылда иң озак яши торган халык 95-100 яшь. Тегү бәйләү серләренә әнисеннән төшенә Гөлфирә. Чигелгән мендәр тышларының исәбендә белми ул. Гөлфирә апаның тормыш иптәше Захит абый 1нче группа инвалид. 1971 елның каты салкын кыш көнендә кул чукларын югалта ул. Мөселман кайтканда трактор ватылып калып, ике кулында эшетә егет. Минхаҗевларның мәхәббәт тарихы да бик гыйбрәтле. Яраты ул бер-береңә хөрмәт итү, ярдәмләшеп яшәү инде. Ышану Гөлфирәгә. Бергә узган елларның һәр кайсы кабатланмас матур булды. Ике арада хөрмәт, ярату, аңлашу яшәде. Авыр вакытларда бер-беребезгә терәк тә, кирәк тә булдык ди Минхаҗевлар. Минхаҗевларның бергә гомер кичерүенә бу елны 38 ел булган. Бәхет төшенчәсен күпләр төрлечә аңлый. Кемнәргәдер ул Ташпулат йорт, икенчеләргә машина, акча, байлык. Бик зирәкләр генә аның янәшәңдәге яраткан кешеләрдә һәм сәламәтлектә булуын төшенә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.